Әлхәмдүлилләһ, вассалату вассаламу аля расулилләһ. Аллаһ Тәгалә кулларыбызны буш калдырмасын иде, кылган догаларыбызны мустаҗаб догалардан бар кылсын иде. Әда кылган намазларыбызны Раббым кабуллардан кылып, әҗер-савапларын ахирәттә, тормышта да күрүебезне насыйп кылсын иде. Я Раббым, дөньядан иман белән үткән мөэмин, мөэминә, мөслим, мөслимә, кан кардәшләребезне, дин кардәшләребез рухларын шат кылып, яткан каберләрен, ләхетләрен якты, нурлы мөнәввәр киң кылып, ахыр урыннарын Аларның да, безнең дә җомартлар кылсын иде. Я Раббым, без исән кулларыңа үзебезгә, өй әһелләребезгә, тормыш иптәшләребезгә, балаларыбызга, туганыбызга, кардәшләребезгә саулык, сәламәтлек, хәерле тынычлыклар, тигезлекләр насыйп итеп, иман, ислам байлыкларыннан безне аермыйча калган көннәребезне ислам динендә, иманда, гамәл, гыйбадәттә, тәүфыйк, һидаяттә, хәер истикамәттә гомер итүебезне насыйп кылсын иде. Я Раббым, ил-көннәребезне сугыш афәтләреннән, ачлык, Көннәреннән үзең саклап имин кылсаң идем. Әсирлеккә төшкән хәрбиләргә я Раббым хак рәхмәтең белән тиз көннәрдә азат булуларын насыйп кылсаң идем. Я Раббым, Рамазан айларында безне айларны яшәтеп, Рамазанның я Раббым тулы әҗер-савапларына ирешүебезне насыйп кылсаң идем. يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين.